среднерусский порода бу айтып кулуна куйсаң, буның яртысы кулуна чыгарга тиеш. Хәзер Садыйковлар умарталыгында кортлар бөзелдәве ишетелмиде. 13 август төнендә 240-ка якын умартаның 110-ында кортлар үлә. Güneş uçup çıkartılan kurt yok. Mene bunun içinde bulgan, mene внутри улей deyip şey oldu batılayını bular. Yaş kurtlar bular. Andın içinde rasplot, bular bütün üstüde parajon indi. Умартачылык Садыйковларның гаилә һөнәре. Мондый хәлгә беренче тапкыр алар 2019 елда юлыга. Ул чакта якындагы рапс басуын бүҗәкләрдән саклар өчен эшкәрткән иделәр дип сөйлиләр. Нәтиҗәдә умарталык тулысы белән юкка чыга. Быел да шул хәл. 4 миллион сумнан артык зыян салынган дип саный Садыйковлар. Ne bular buna bir yıl tırnaklanıp jitkenler idindi. Bol bir meseleler de artık. Лётный корт бик күп кимеде. Умарта авызында бүлеп торалар, кич белән шушы бүрек чаклы булып чыгып. Бул магазиннарны солдырып алганнан соң уяга сыймыйча. Алар юкка чыкты. Монда эшләүче хуҗалык үз кырларын эшкәртер алдыннан умартачыларны кисәтә. Сүз кортлар өчен зарарсыз булган 3нче класслы препаратлар турында барды ди авыл халкы. Кагыйдә буенча рапс кырлары авыллардан һәм умарталыклардан 7 километр ераклыкта урнашырга тиеш. Монысы исә Шәтче авылына 4,5 километр ераклыкта, ә Кләүш авылына гомумән 500 метр ераклыкта урнашкан. Химикатлар рапсның чәчәгенә үксенгән диләр умартачылар. Корт очып килә, ә кирдән оясына инде кайта алмый. Умартачылар сүзләренчә рапс чәчелгән җирләр АПК продовольственная программа җәмгыятенеке. Аның җитәкчесе белән без телефон аша аралаштык. Свои догадки есть? Бәлки якында урнашкан күп еллык культураларны шәхси оешмалар эшкәрткәндер. Монда безне генә гаепләү дөрес түгел дип саныйм. Моны расларга кирәк. Җәй дәвамында бернинди шикаят та булмады. Кырларда тиешле препаратларны кулланып үз эшенең осталары эшли. Әгәр дә безнең гаеп расланса, алга таба нишләргә икәнен хәл итәчәкбез. Бу мәсьәләгә карата Мамадыш районының авыл хуҗалыгы идарәсендә җавап ала алмадык. Кортлар күпләп үлгәннән соң Садыйковларга район авыл хуҗалыгы идарәсеннән махсус комиссия килә. Агроном, умартачылык белгече, ветеринар табиб анализлар ала. Aldılar, ülken kırklarını da aldılar. Basudagi avgulangan kırdagi üsemliklerini de aldılar. Evet, ekspertizega jiberge. Hazır indi bizning birinchi buruch ekspertiza ütkere turgan o'rinlarni tabu. Bizde akkreditatsiya o'tgan laboratoriyada yo'q. Tatariston birligidagi namında hazır 6 ay var bizning. Мәскәүгә җибәргән. Анализлар нәтиҗәсе кайчан билгеле булачагын әлегә беркем әйтә алмый. Җыелган биоматериалны Садыйковлар үз акчасына башка төбәккә илтеп лабораториягә тапшырырга тиеш. Быел мондый хәлләр Арча, Тәтеш, Питрәч, Буа, Балык бистәсе районнарында да кабатланды. 1 июльдән умартачылар хукукын яклый торган яңа закон үз көченә кергән иде. Ул эшмәкәрләрнең махсус паспорты булуын күздә тота. Законда язылганча кырларны эшкәртү турында хәбәрне дә алдан алганнар, ә нәтиҗәдә барыбер кортлар күпләп үлә. Димәк, әлеге чаралар гына умартачылар һәм аларның хукукын якламый булып чыгамы? Мамадыш районыннан Динәк Самдино, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.